Татар информ 1990 елдан бері татар һәм рус телләрендә яңалыклар әзерлибез. Компьютер, планшет, смартфонда. Яңалыклар, фикер, күзәтү. Шәмсез. Иңелек үзегез турында таныштырып китсәгез инде, кайда тудыгыз сез, кайларда укыдыгыз, кайларда белем алдыгыз? Мин тудым Саба районы, Шәмәрдән эшләр бистәсендә 50 елны, 12 октябрь. Менә 13 санын белән бәхетле сан 13 саны. Аннан соң татар мәктәбендә укыдым. Минем класс җитәкчесе гомумән миңа тормышка Qonat үстергән кеше Валиуллин Миндел Гарипович, ул Аллаһияр Валиуллин композиторларыбызның якын туганы. Ул мине җырманга, биюгә, рәсем сәнгатенә һәм менә сөйләм теленә сөйләмгә өйрәтте. Аннан соң инде чыннан да хыялланган артист булырга, менә сәхнәдә минем теге җырга 0 музыкальный слух, музыкаль тавышым. Ләкин театрда шундый менә сөйләм теленә бәйле шундый рольләрне башкарырга теләгем зур иде. Һәм журналистларга да бик хөрмәт белән карыйм шундый. Журналистта миңа якын кебек тоела иде. Ләкин бер вакытны шулай Казанга килеп, күргәзмә залында Харис Якуповның һәм Латфулла Фаттахның эшләрен карагачыннан шаккаттым. Менә бер киндердә метр ярымга бөтен тарих сыйган. Андагы төсләр байлыгы, андагы менә шушы фикер ярылып ята. Мин гомумән төсләр патшалары белән очраштым. Һәм шул секундта рәссам булу теләге нык булып калкып чыкты. Һәм шуңар инде излекле рәвештә әкрен генә әзерләнә башладым. Аннан соң безнең Шәмәрдәндә бик көчле рәссам Вил Гарипов дигән кеше бар иде. Ул Ижау университетында укыган. Һәм инде мине әзерли башлады. Ләкин дә куркыта иде, син кira алмыйсың, булай булсаң, кira алмыйсың, тырыш дип. Һәм инде без авыл балалары печән өстендә җәй буе печән чабабыз, рәсем ясарга вакытта юк кебек. И бер вакытны әле малай вакытта әти печән тияде дә атка зур иттереп, мине утыртып куйды алдына. Менә юл кайта торган юл, ул юлдан инде без 40 мәртәбә кайттык. Үзе алданрак йөгерде инде. Җитез генә кеше шундый. Әти кайткан, көтәләр мин юк. Инде кайтып җитәр вакытта үтте бит инде. Хәзер кире барсалар, анда безнең Комбаса дигән җирдә ат мине тыңламыйча борылып керде дә тиздән нигә балчыкка су эчә, су эчә. Мин карыйм, кояш баеп килә. Кечкенә генә гәзит кисәгенә күмер белән рәсем ясыйм. Онтылып киткәнмен дә инде, караңгы чыга башлады. Әти килеп шаккатып ачыламады, елмайды да инде, атның башыннан тотып әкрен генә борып, шулай ик навзармыйча гына менә алып кайтты. Менә бер мизгел рәссамлеккә шундый ташып торган теләгемнең шундый күренеше инде. Һәм Ижауга барып университетка кирергә дип документлар җибәрдек. Ләкин кайтуга безнең әти урманчылыкта эшләде, печән чаба башладык. Көне килеп җитте, өстәге печәннәрен кагып шулай иттереп, ул вакытны киемнәр артык күп түгел иде. Имтиханга киттем. Менә Худайның кыдратыдыр, рәсемнән дә бишлегә, композициядан да бишлегә. Менә шушы мине укыткан Миндел Гарипович, Вил Гариповичларның хезмәтләре дип уйлыйм, бишлегә биреп кердем. Ләкин анда Ижауда училище бетергән студентлар да күбие. 3нче курста барсында аларны куып җиттем. 3нче курста гына әле. Яннан соң инде дипломны бишлегә бетереп, армиягә сорадым үзем. Военком карады да Ижевскийның. Син бит укытучы ди, әле 2 ел отрабатывать итәргә тиеш ди. Мен вообще-то художник вообще-то. Ойса менә ди минем бүлмәдә бизәп чыгарсаң, сиңа бирәбез ни ди, повестка. Мин үземнең бер-ике дустыма сызгырдым. Итене буе бизәдек военкомның бүлмәсен. Мен трап нине повестканы икенче көнгә. Мен Шәмәрдәннән әле Ижаудан кайтырга кирәк. Тогда бирде киләсе елга барсын ди. Мин инде тартып алдым нине повестканы армиягә. Утырдым поездга, поезд илдерәгенә Шәмәрдәнгә килеп туктады, минем туган җиргә. Анда сержантлар мондый кызыл токканнар, мәтәне минем итәрәздән тотын чыга, мәтәм ягына кирип чыгыйм. Син нәрсә ди, авызыңнан ди, әнинең пирожкалары ди күренеп тора ди.
Meni çıkarmadılar. Yağmur sibelidir. Ali yarı çıkarmadılar. Polis kuzgalıp gitti. Менә шулай тәрәзәдән инде бөтен гәүдә белән карыйм, бер кеше чыгармасмы дип, юк. Яңгыр сибәләгәндә кичкә таба. Кемдер күргән икән, әнигә әйттеләр инде, менә дип, рис китте ди, солдатлар белән ди. Шулай әйттереп, әнигә хәбәр барып биришкән. Менә әни дигәннән, мин үземнең әнине хәтерләмим. Безнең бәхеткә, менә Алыяз дигән Саба районындагы авылдан без менә әни булып килгән, менә бер апа дип әйтегәндә, аны димләгән минем әнинең әнисе. Әни 33 yaşta bir ağır şir bilen, onun hayırrak dibeteler indi, o vaktini biz bilmedirik. Vefat buldu, biz dürtte kaldık. Tepşik enim Tevriz'ke 4 ay bişik balası bulup kalgan. Mına onu silesen, özü bir tarih bitindi ol. Ben onu silim, çünkü mına bilsinler, nindi batır kişi kilgen bizge eni bulup. Eti indi armiyadan, iş çıkışta bulgaşından şoför bulup işlegen. Şoförler o vaktini şunday hürmetli kişiler, şoför. Әткин әлбәттә кайткач сугышта урманчылыкка, урман ташу торган машинада эшләгән зур машина шундый кичле. И тимер юлда эшләүче Саҗидә исемле 18 яшьлек шивар кызны күреп, әти хушы киткән. Куе тылымлы, биленә хәл төшкән, шундый менә эш сугышны күргән солдатны, менә шундый матурлык йөрәген иреткән инде. Шулай итеп алар янышып китәләр. Бала туа инде мине бигрәк яратканнар, 2 апамнан соң малай тугашыннан инде көткән малай, әтикшә малай, солдат, сугышта кайткан солдатка малай мине гомер буе яраттылар. Энемне дә инде яраттылар. Ну, мин инде беренче 2 кыздан соң мине әлдәтиям, шундый гел яратуда үскән бала булып үстем. И менә кайтам теге вакытка, әни үлгәшеннән 4 баланы менә күкрәк сөтеннән дә аерылмаган бала кем килсен инде. Hazır eti at jigib gitken şuşu əvidimləgən Ilyazğa. Hazır mənə ənisili, şu vaxtına qoytsam dey, bir at turadı, jigil at, yaxşı at deyib qaqa belə fıyğan dey. Min onlab aldım, çünki şunday tragediyində iştilgən bizgə dey, Şəmərdəndən Ilyaz bir şaxırım. Min də əviyə qoytmadım o gündə, min işin kilgənim uyladım anım dey, 4 balastına. Əviyə qoytmadım. Amma lakin 2 şəkəninə 3 sənə sər alıb, konfetlər, fıradniklər alıb, bizim Şəmərdəndəki bitlər, avul kişiler şundan üzerine taşıganlar yaraklı indi. Eti yuğunda bizge kirgen de, iga indi. Min indi o vaktinde gel yılmaya durgan, karda yılmaya başladı. Şaklap algan da, nişlagan, bişiktağı balağını kuluna kısıp, şunu ettirip bizge mine ani bulup kaldı. Yığımır buyu. Çünkü biz bizning anini min hatırlamayım. Ulu apam hatırlı, Nakiye apam da hatırlı. Şunu ettirip biz mine bəxtke şunday keng yürekli, şunday işşen, Şen ani bizni alıştırdı. Mene alıştıralayken. Mene şundan da min anige bağışlap bir küp kartinalar yasadım. Hatta bir sahanın müzeyde. Demek aninin müzeyde alırlık bulgaşından o mena yakın kişeni. Müzey onu anlagan bunda sanat eseri de var iken öyle deyip şöyle benim anim mene müzeyde elinip tura portreti. Onlar bağışlap natürmortlar da yasadım. Anime çiçekler de buketler de yasadım. Şuna göre Atim indi benim için ruh nıklığı, atim benim şunday kişkine kadar bulsa benim için şunday kişili, batır kişi gibi bulup tuyuladır ya. Kulundan kilbegen işi yok atinin. Aniden alsam bana mihribanlık, nişke kümlülük, kişilerge hürmet, atiden aldığım için irler karakterin. Kubruk metraganlık, özümün ufağıma turu var ama atiden iranı işini yaratır gayret dedi. Şuna göre bana bəxtli kişi benim şunday etiyenlerim hürmetli kişi bulganlar, şın kişiler. Şolay da siz şunday gailede terbiyelengensiniz, bitinde terbiyelengensiniz. Sizge ressam bulu, tabiattan berilgen dep oylaysızmı? Ise sizin asligizde kimdir? Şunday hünərgə ega bolgan. Elbette bana aktivitinde şanalar yasıdır şunday. Gümmen min üzümne bile başlagandan beri mina bişikte şivinler kirmesi için şilter koplak koyarlar, şilter. Şilter bizekli. Min şu şilterinin matur bizeklerine bizim düşkendir. Ondan sonra ani şunday mina etim indi matur bulgan benim ani dip. Şu matur şıraylı ani mine koragan. Onun şunday koşları, ay kebek şunday matur yılmayıları
mine matırlık indirgen. Ondan sonra onun kiyimleri, onun al yapışları gül bisekliydi. Ondan tepkiri başlagaşından min idende gördüm şüveklerini bisekli idende. Ondan sonra gurmeli bulay silge hakatlimin geçen sildegi oğuz koşuklarını köreydim biselgen. Ondan sonra kütüreyle korasan mine tereze koşuk terezenin niyeti mine terezesinde nide materyal işlengen bisekli şundi terezesinde materyaller var ya materyalistikken. Ondan sonra inin buyundan buyuna şundi palasa var şikken yani inin. Mine bütün şeyde matırlık bulgan bizning. Ondan sonra kışkını tereze kota bit. Min şundagı biseklerge koridayım. Tereze kotkan biseklerge ul şığa da şaf bite. Ul indir bitirişik şundi biseklerge de kirip bite. Sıklanaydım şu mine biseklerge. Umumen min bisek arasında üskenmin. Bisek arasında. Bunda ressam bu işe mümkün bulmagandır diye biliyorum. Ana şu. Nişi bulisiz, mine muzikantlar eyte selet mine tırışlık 95% bulurga diyiş. Üzünün seletin 5% bulurga diyiş. Emne ressamlık sanatında nişi bul. Nişik şağılar, kartini resmi. Şundan da mine selet zur ay bir ressam için selet. Umumen selet kim işinde ulu indi Xuday bergen zur baylık. Ama lakin onu üstüne kirek, onu üstündeşlere kirek. Mine yaşarım batıran tügül, benim yakınım da yok. Beylemlerde minişlerge bir yaratan Masiskoy'da, Stohanede. Şimdi bir kişi şaltıratmayı, tınışkına icat edesin. Onu benim gaylem bile, min işten tam sebebilem işten. Ondan sonra uzun mine Stohanede işlep oturga mine şunday tilagim zor. Hemen yolguzluk yaratamın Stohanede. Çünkü bütün ne kirip şumasın da bu yollar dünyasına indirde yaşay başlısın. Ondan sonra temalarım, totar temaları bitindi. O temalar bana büyükten inen, bana sürekli izlep durası yok. Şuluk şişmeler diyorsun mu, pişen şapkan mizgiller diyorsun mu, matur koşagalı iler diyorsun mu, bütün hepsi onlar benim kartinalarım da. Şuna göre bana şu süretken talantka, bana imенно 95% hizmet, bana şahsen üzümde şulay bara. Emne sizin kartinalarınızda türlü ornamentlar ornalan görülüp tura. Mene eyteler bit, totar ornamenti ul lale şişe gine tügül. Anda ellenindi biz bilmegen tariha kirip korasak biz bilmegen ellenindi ornamentlar bulgan iken dibinde. Siz kartinalarınızda ornamentlarni özügüz uylap çağırasınız nişiktir yeyse tarihtan da izlemdigizmi? Mene bu yaktan nişik? Mene bulay. Mene silaf gittim bit matur bisekler dip kiçkineden indeyi bizning bitinde idil yağı mene Pavolji idil yağında üsken andagı bulunlardagı şişekler, andagı şu ağam sular olar mene bütün sizler şu fatlı matur bulup mene hatırda hem elde kurup puanam şuluk mene şitikler dibiz bitinde olar benim konda indi konda hem min totar biseklerin küptenden kullanan divarlarda, mene 8'er metre büyüklükte sinada totar bisekleri urulup şundi jır kebek şundi müzik kebek ağılıp işlene. Minalarını stankovi şu pisitip ele kullanan yok ya. Mene mektep divarlarında, bağlar medeniyetlerinde, meşitlerde onlarını küpten kullanam. Şundan da totar bisekleri onlar ayrılıp duralar. Onlar müzikal olar. Onlar şundi totar halkının mene jırları kebek. Bizning bit bar mene suzufeli durgan jırlarımız var. Onday vakitte min şunday ornamentlarni izleyim. Akringin eski tavavurluk bitken ornamentlar. Ya bulmasa tokmaklarımız var. Tokmaklarda min indi mene silgilerdagi şunday biseklerini kullanam. Silgilerde bizning bir köp şunday pişmaklı tigi uglavati şunday alımlarda var. Umumen totar bisegi akiyan kebek onun igişigi yok. Hem şundan da burungudan kolgan bizning biseklerimizde bir mene şu tabula mene tabulduğu yerlerde biler tabulduklarında Bulgar tabulduklarında mene şülmeklerinin kisekleri tabula matur biseklerde okşalarda bisekler var tenkelerde hem onlar şundan da bunga hatlı saklanıp gelirler biz onlarını kullanabız onlarga can irəbiz mene bilerde işledik 4 mertebe indi Rusiyadan kelgen ressamlar şu biler davrında işlegen davrda Urus ressamı ol, Şuvaş ressamı ol, Mardova ressamı bütün hepsi bir bulup biler bulup işlediler, bilerçiler bulup işlediler, Bulgar bulup işlediler. Çünkü bir yaşarın batıran tügül, Bulgarımızda da bizning türlü millet vakilleri yaşaganlar. Mene biz aytamiz bit, moj adres не том не улицы, мой адрес Советский Союз. Ve şunun kebek, bunda da Bulgar degen devlet bulgan.
Һәм инде без менә шунда булгарчылар булып эшләдек рәссамнарны. И менә ташларга карап, аларның бармак эзләрен тыя идек. Хатта шушы урамнардан барганда биләр гаскәри булып тыядырык үзебезне. Чөнки музейда аларның киемнәрен алып торалар. Шушы таштан барганда тояк тавышлары ишетәдерик, ат кешнәгән тавышлары. Шуннан да менә анда нәрсәдер бар анда. Бу урыннар гаҗәеп, ниндидер анда бар сер бар анда, тирән сер ята. Менә төнлә белән мин чыгып шулай итеп кайсы вакытны чыгам да һавасыларга дип инде ай күктә ай җип йөри. Шунда менә ат тояклары атлар чабып барган кебек, күләгәләр шундый менә озын. Гомумән шатлыклы мизгелләр дә бар, чөнки анда осталар күп булган. Андагы йортлар бөтенесе шәрык стилендә булганнар, шундый гомумән матур шәһәр булган. Шушы матурлыкка сокланып яшәгән шушы биләр халкы, булгар халкы. Әмма ләкин трагедияда көчле бит инде. Менә 45 көн шушы Чингисханның гаскәре бөтен тезләндереп килгән дәүләтләрне 45 көн кыра алмый шунда. Менә ташка белән кебек туктылар. Менә безнең нинди көчле гаскәрләребез булган. Шушы чорнап алган, чорнап алалар менә безнең биләр шәһәрен. Әмма ләкин 45 көн соңгы каны тамган шәһәрле көрәшәләр, яктыйлар, шунда һәлак булалар, менә батырларча. Гомумән тарихыбыз көчле, фаҗигалы һәм шушы көчлелек безгә дә менә шундый көчрә. Без бит Булгар дәүләтеннән килеп чыккан, Казан ханлыгыннан көч алган менә татарлар дип әйтик инде. Анда татарлар дип әйтүгә, анда күп милләт вәкилләре булган, менә биләрләр. Хәзер инде без Татарстан халкы. Шуңа күрә гырурланып яшибез. Тарихыбыз алдында баш иябез, изләнәбез. Тарих төпкелләренә төшеп, яңа шундый алымнар эзлибез. Сезнең эшләрегезнең үзенчәлеген әйтеп китә алмассызмы? Аңлавымча, сезнең үзенчәлек ул татар орнаментлары белән эш итү күбрәк. Шулаймы? Үзегез Мин шуннан да гомумән нәрсә татарга кагылышлы бөтенсен яратам. Татарга кагылышлы ул натюрмортларда самавырлар анда матур чәй чатырган теге савытлар дисеңме, сөт савытлары барсы да якын. Инде менә бу орнаментлар, милли бизәкләр шуннан да сериягә әйләнде минем өчен, сериягә. Безнең менә Түбән Камада зур рәссамыбыз, халык рәссамы Әхсән Фатыйдинов бар иде, Урнуҗмакта булсын. Ул мәсәлән шүрәләр сериясын алып күтәреп алып чыкты. Шүрәле бит инде ул матур җанвар түгел, әмма ләкин ул аның эчке матурлыгын тапты һәм серия итеп. Менә аның күргәзмә залында, аның музеенда миңа сорадылар күргәзмәмне оештырырга. Һәм шушы серияны күргәченнән орнаментлар сериясын бөтенесе әйттеләр. Мәдәрис дәвам ит, син Әхсән абыйның дәвамчысы, менә бу бик матур тапкансың орнаментлар сериясын. Аннан соң үзем дә уйлап куйдым, карале бу шүрәле түгел, орнамент матур бит ул. Ул болай да матур, һәм аны серия итеп эшләү ул гомумән мәктәптәме, я булмаса бүтән уку йортларындамы, бүтән диварларны бизидергән шундый зур халкыбызның күңел җылысы бит бу. Мин шуңа күрә куанып, ынтылып хәзер менә киреп чумдым татар бизәкләренә, сериягә. Алар минем живописный теге менә ковер кебек, колын буяуларны сылап шулай язам инде аларны. Ул карап торганда теге менә читтән караганда ковер кебек. И барельеф кебек кайбер узорлар калкып чыгалар шундый. Ну, үземчә аларга бирәсе килә нинди серлелек, ниндидер менә тагын да жанрасы килә үземнең күз аша, рәссам күз аша. Менә бу минем инде бик шундый мине борчый торган сорау, мин әкрен эшлим. Әкрен эшлим, әмма ләкин күп эшләрне башлап куям да, башлап тизгенә эшләп бетерә алмыйм, алып куям читкә. Икенчесен алам, шулай торып, бер юлы 15ләп картина дәвам итәм, аннан соң инде яңадан кайтам буларга. Шулай торып, әкрен генә берсенә берсе бәйләнеп, картиналарым арта тора. Һәм минем инде 1000гә якын менә әсәрем бар. Аларның күбесе инде музейларда, шәхси кешеләрнең саклана йортларында. Әмма ләкин иҗатта менә шушы орнамент кебек төпсез, аның игешеге юк. Менә яратсаң эшлисең икән, менә. Миңа әйтәләр инде син эшкә барган кебек, мастерскойга барасың дип әйтәләр. Алар уйлардыр рәссам, теге рәссамның эше җиңел дип уйлардыр инде. Әмма ләкин чынлап менә җигелеп эшләгәндә генә нәрсәгәдер ирешеп була. Үзеңнең менә мин аралашучан кеше мәҗлесләрендә яратам, мин күңел ачуларында яратам, әмма ләкин үземне тыеп тора алам менә шуны эшләр өчен, тыеп.
Гомумән менә концертларга да йөрергә яратам, шундый нәрсә минем халкым белән бәйле. Ул теге туйлар дисеңме, мәҗлесләр бөтенесе шуга миңа якын. Һәм кайсы вакытны менә иҗат итәр өчен үземне инде кысып торам кысаларда. Менә шул. Эшләрегезне нинди материаллар белән эшлисез, ничек башкарасыз? Башта менә крагиз дип инде котырга крагиз. Шуңар шидерим, чөнки аңар тиграмда кагасы юк. Тиз генә желатин белән буем да, анасын водоэмульсионный дигән ак буя белән йөреп чыгам да, ясый башлыйм. Хәзер инде миңа сүгәләр художниклар, минем иптәшләрем Мөнәрис Алла җиңел карама бу материалларга киндергә эшләмә туры иттереп, чөнки эшләреңне музейлар алмаячак булай булса, артында тегенең крагиз шулай дусларым әйткәннән инде хәзер шуннан да тырышам менә затлы материалларга эшләргә, киндерне тарттырып, яхшы рамнар куеп булсын дип. Менә сезнең һәрбер эшегездә ниндидер мәгънә ята, үзегез әйтмешли, менә кайбер эшләрегез турында сөйләп китә алмассызмы, мәсәлән, Менә монда менә агым су дип атала менә бу. Орнамент бит инде. Безнең менә әниебез икәнендә бер авылдан Ильяс авылыннан әйбит, анда тау кырыеннан шишмәдән су агып төшә, кечкенә генә инешкәйләренә. Аның суы тирән түгел, булай карасаң, су астындагы ташлар да күренә. Һәм суның акканы да сизелә. Мин шунда карарга ярата идем, менә анда вак балыклар да үтеп китәләр, йөзеп китәләр, ташларның да тиреләре бар. Шушы суга карап туру рәхәт миңа, акканы да сизелә. Һәм менә шуңа карап, менә шундый агым су дигән натюрморт килеп чыкты. Менә, мәсәлән. Менә монысы безнең шәһри биләр дип атала торган картина. Монда шул ук милли бизәкләребез үрелеп киткән, һәм монда инде биләрдәге кашандыр яшәгән, хәзер инде исән калмаган диварлар, монда шәһәр күренешләре сурәтләнгән, шушы биләрне сагынып, биләргә мөкибән китеп эшләгән эшләремнең берсе. Бу да шушы сериягә керә, чөнки монда да зур урынны татар орнамент алып тора. Күргәнчә, менә монда каллиграфиядә урын алган. Сез менә каллиграфия белән мавыгып китмәдегезме? Гомумән каллиграфияны бик яратам, үзе бер шундый теге музыкаль линияларга минем өчен. Музыкаль шундый алардан инде бер ритм бар. Менә шәһри биләр дигәнне мин монда шакмаклы итеп яздым инде. Чөнки шушы менә диварларга карап, шул стилдә булсын дип шакмаклы иттереп. Кайбер җирдә мин аны менә мондагы картинадагыларны теге чиккән чигү кебек эшлим, гөлләр кебек итеп эшлим, шуңа күрә алымнары күп аның. Менә бу картина биләрдә туды, чөнки без анда булдык пленерда. Рәссамнарыбыз эзләнүләр алып бардылар, музейда бик күп мәгълүмат алдык. Һәм менә шунда минем шушы шәһри биләр дигән картинам кайтты биләрдән. Менә бездә Татарстанда дип әйтик, рәссамнар өчен нинди шартлар тудырылган, ихтыяҗ бармы? Гомумән алганда. Шуннан да рәссамнар өчен хәзер бердә мактанырлык замана түгел. Чөнки менә элек заказлар күп иде. Дәүләт күләмендә заказлар да бар иде. Хәзер андый заказларыбыз юк. Рәссамнарыбыз һәркем менә үзенчә ничек таба, үзенә заказны шулай яши. Шуннан да яшәргә рәссамнарга җиңел түгел, бигрәк тә олы яшьтәге рәссамнарга. Яшьләр хәзер дизайнер булып эшләрләр. Яшьләр ничектер әле алар шушы заманда үскәннәр, тәбәләнгәннәр. Ә без инде үткән гасыр кешеләре, менә 2 гасырга эләктек бит. Шуңа күрә менә минем яшьтәгеләр, миннән ул яшьтәге рәссамнар өчен заказ мәсьәләсе бик авыр мәсьәлә. Просто гомумән шәхси дуслар ярдәм итәләр, менә заказ бирәләр. Шәхси менә кешеләр портретлар заказ бирәләр. Алар да күп түгел, шуңа күрә рәссамнарыбызга яшәү бик җиңел түгел. Рәссамнар алар гомумән дәүләтебезнең намусында. Алар менә үзләренең шушы сәнгать кешеләрен якларга тиешләр. Гомумән ул яшьтәге рәссамнарыбыз да бар. Аларга да әле җитеп бетми шундый дәүләт күләмендә ярдәм. Менә зур исемле рәссамнарыбыз бар, аларның пенсиялары бик кечкенә. Бу мәсьәләдә күп әле уйлар, күп эшләшләребез күп. Алмашка яшьләр
Шуннан да яшьләр күп кайталар хәзер. Менә әйтергә кирәк, намазлы җегетләр кайталар. Менә безнең Рөстәм Хузин дигән рәссамыбыз бар. Мәртәбәле, инде 6 бала үстерә, иманлы, шундый намазда һәм шундый зур әсәрләр иҗат итә. Менә ул хәзерге көн таләпләренә туры килә торган рәссам. Ул сөйләшә белә, заказны таба белә һәм затлы рәсемнәр ясый белә. Шундый рәссамнарыбыз шактый. Менә яшьләр кайталар, ныклы белем алып, иман белән һәм горурланабыз, бар рәссамнарыбыз. Менә рәссам өлкәсендә яшь рәссамнарга нинди киңәшләр бирәсез? Яшь рәссамнарга теләгем шул, онытмасыннар менә халкыбызның традицияләрен, халкыбызның тарихын, халкыбызның яшәешен, менә күбрәк милли темаларны күтәреп чыксыннар иде. Хәзер күбрәк бит менә сату эшендә рәссамнарыбыз. Алар тизрәк сатар өчен кичкенә күләмле эшләр эшлиләр, рәссамнар злокланалар. Сатып алсын өчен тырышалар. Теге менә ширпотреб дигән сүз бар. Шын рәссам ул иҗат итә үзе өчен. Мин ул рәссамнарны аңлыйм. Аларга гомумән сүзләргә дә куркам, чөнки яшәргә кирәк бит. Гаиләбез бар. Аларны үстергә кирәк, тәрбияләргә кирәк балаларны. Шуңа күрә менә шул мин элек әйткән дәүләт заказлары булса, аларга поддержкага яхшы булыр икән ишне. Инде менә без яшьләр өчен пленер симпозиумнар үткәрәбез. Менә безнең инде 14нче пленер симпозиум булды. Без сөйләп алабыз яшьләрне, талантлы рәссамнарны һәм аларны алып чыгып китәбез. Шушы Биләргә, Булгарга, Буа районында менә бик матур безнең 4 пленерыбыз булды. Раил Садриев шәхсән үзе менә үзенең акчасын табып, рәссамнарга затлы ризыклар әзерләп, яхшы урыннар табып, санда менә 15 көн эшләп кайттык. Шундый кешеләребез дә бар. Менә алар ярдәм итә рәссамнарга. Гомумән авыл халкы менә ярата рәссамнарны. Без менә пленерда без инде авылда эшлибез. Килеп сорыйлар, ничек ясыйсыз, сыкланалар. Менә бер булды шундый хәл, төшвакына кайтырга дип әзерләндем дә, көн кояшлы бит инде. Калдырдым итне, калдырдым картинаны, фумаларны калдырдым да, шунда урамда хәртиген ашым да киләм дим. Кайтып киттем ашханага, кыйып яңгыр ява башлады. Ишәгенә яңгыр. Мин инде хәзер йөгереп барсам, картинаны салафан белән теге киртләтергән белән кыстырып, төреп куйганнар сай бала кебек картинаны минем. Мин җылап җибәрә яздым. Кемдер шуны күреп, картина йөгерсәмәсен йөгереп чыгып, шушы каршы тәрәзәдән карап торганнар икән. Рәссам китте, яңгыр кыя, киндер бит ул яратмый яңгырны. Менә халыкның, авыл халкының ничек итеп рәссамны хөрмәт итү шуннан да күренә. Шундый планнарыбызның игешеге юк. Чөнки дәртләнеп эшлибез, менә безнең 215 рәссам, төрле яшьтәгеләре бар, яшьләре менә яңа институт биреп кайтканнары да бар. Менә шу пленерларыбыз безнең дәвам итәчәк. Менә хәзер китәбез июнь башында Крымга. Безнең Крымда, Крым минем йөрәгемдә дигән проектта инде юбилей елы була ел. 5 мәртәбә бардык. Менә бу ел 5нчесендә без инде бик күп рәссамнарыбызны үзебезнең автобус белән шунда барып, рәсем ясап, эшләре бер-беребездән күреп өйрәнеп, шушы Крым тарихын өйрәнеп, анда безнең Бакча сарай, Крым татарларының тарихларын өйрәнеп кайтырга дип торабыз. Менә безнең пленер безнең Чабаксарга чакыралар пленер симпозиумга, бүтән шәһәрләргә. Менә Алла билса Биләребезгә 2 мәртәбә чакырылышы договорга кул куелган. Безнең 15 июльдә һәм августта китәбез Биләргә. Оннан соң biz кайтабыз, менә Шисега барабыз 15 майда. Диния менә мәчет чакырабыз, мәчет. Имам Хатиф, Абу Бакыр менә күреп егетләр, менә сезне чакырабыз 15 көнгә, безнең 22 авылыбызда мәчет бар. Шуларны ясарсыз. Без инде әзерләндек, киндерләр сатып алдык. Менә 15 майдан бу әле тарихта булганы юк. Безне мәчет кабул итә. Без шунда ясаячакбыз шушы райондагы мәчетләрнең менә пизар аша матур иттереп, шунда бүләк итеп калдырабыз. Бу аларның беренче шушы нидә мәчеттә хатта картина галерея булачак. Бу бит мондый булганы юк. Шаккатырлык менә шундый хәлләр. Татар информ 1990 елдан бирле татар һәм рус телләрендә яңалыклар әзерлибез. Компьютер, планшет, смартфонда. Яңалыклар, фикер, күзәтү.